Bu әлі кешегі генә ясында менә монда үлгән аны. Алдагы көннеке. Бөтенесендә шушы калын аны. Нурулла Закировның умарталыгында инде 3нче көн шул хәл. 35 умартасы бар. Атна башында люцернага ишә башладылар. Бик әйбәт итеп, бал җыйган вакыттагы шикелле, медалсур вакытындагы шикелле итеп иштылар 1-2 көн. Шуннан соң кортлар усаллана башлады. Шимбә көнне иртә белән чыкканда чыгара башлаганнар инде үй алдына, үлгән кортны үйә башлаганнар иде. Зыян 700 мең сумлап ди умартачы. Бу әле балны исәпләмәгәндә. Әтинең бөтенләй тормыш рәвеше инде ул гомер буе шуның белән шөгыльләнгән авыл кешесе аның тормышының мәгънәсе бит инде ул. Бер көн эчендә шулай торып юк итү бит инде шулай калырга тиеш түгел минемчә бу бит инде гаделсезлек. Әнә котлар котыра. Умарталарын авылдан читкәрәк куйган Рафил Хакимҗановның да бал кортлары үлә. Табышка чыкканнары кырыла бара. Күпләп бүген үлә башлаганнар. Ул бит бүген үлде, иртәгә кабат икенчесе килеп чыгып эшли дигән сүз түгел. Безнең самый бал сезоны башланды. Дип торганда гына безнең умарталар юкка чыга инде җайлап. Шеке авылында бүген 10 кеше умарта тота. Ишесенең ише шулай юкка чыгу алдында. Кортлар көн сайын әзәзләп бөтенләй үлеп бетәчәк диләр. Күршеләр кешекеле үлеп бара инде минекедә. Шул бетте кетте. Кортлар үлемен кырларга агу сиптерүдән күрәләр. Басуларны башта бөҗәкләргә каршы Северный, аннары якындагы Таш кишү җәмгыяте эшкәртә. Хамында основной проблема шушы кырдан дип әйтәләр. Без моңа менә эшләртә башладык 11 көнне. Бер атналык эшләдек, тем более без эшләдек простой контактный авыл белән. Ул получается кортка төшә икән өстенә. Ул аны үтерә дә, ишунда кала гына корт. Буларның бит әле получается шимбә генә көн үлә башлады. Без менә 19-на шагар алды көндән анда умарталар үлә дигән хәбәр килгән иде, ишетелгән иде. Без эшкәрткәнгә дип уйланабыз. Без препаратны алганда да умарталарга азрак зыян була торган 3 класс умеренный опасный шул ниләрне залыйбыз. Кырларның төнлә эшкәртелүенә сызыклы агрономнар бу хакта WhatsApp төркемнәре авыл советлары аша хәбәр таратыла. Кояшлы көнне сәгать 4-тә көтеп тормыйлар инде алар. Сәгать 3-тә дә чыгалар, 3нче яртыда чыгалар. Көн әйбәт булса ишә башлыйлар. Кич белән дә сәгать 8-дә туктамыйлар, расписаниесе юк. Караңгы төшкәнче эш алалар. Бер нәрсә эшли алмыйм, аны кортны явып куеп булмый. Мин бу явып куеп караганым бар кортны. Магазиндагы рамнар эреп агып төшкән иде иссегә. Нурулла Закиров умарталыгына комиссияда килеп китә, кортлар үлемен теркәп беркетмә төзиләр. Алар кортларны алып китмәделәр. Миңа үзең экспертизага апарырга тиеш син аны 7000 генә авыл диделәр. Комиссия белән бергә алабыз пробаларны, анализларны ясыйлар үз хисабына алар. Шуннан соң анализның нәтиҗәләре буенча, әгәрдән гаеп действительно хуҗалык җитәкчелегендә була икән, алар дальше уже судка мөрәҗәгать итәләр. Анализсыз бер нәрсә дә әйтеп булмый монда. Агудан да үләргә может, бүтән әйбердән дә, бүтән авыртулардан да үләргә может. Агроном сипмичә хәлдә. Оповещать итеп бетерә алмаска. WhatsApp группа оповещает, но умартачыларның күбесе ул WhatsApp группада утырмыйлар. Югалар. Зыян турында умартачы Закиров гаиләсе генә хәбәр итә. Комиссия алар хуҗалыгына әле тагын барачак. Шунысы да бар, умарталыкка паспорты булмагач, аңа хукукларын яклау авырга туры киләчәк. Гаилә прокуратурага мөрәҗәгать итәргә җыена. Арча районыннан Гөлназ Сайфетдинова, Александр Лобанов, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.